Бисмилла, альхамдулилля, вассалату вассаламу аля набина Мухаммад ва аля алихи ва сахби әҗмәин. Без бүген яңа хәреф белән танышырбыз. Ягъни язылышын вә хәрефе вә. Коръәндә бик күп килә шулай бит инде вә. Вә үзе генә килә икән, вә араб телендә хәм дигәнне аңлата. Хәм аның мәгънәсе дә бар. Үзе үзе хәреф, үзенең мәгънәсе, мәгънәсе дә бар. Хәм дип аңлата инде. Вә. Вә ничек языла? Мәсәлән, сызык ди. Бу шулай ро хәрефләре кебек инде, зә хәрефләре кебек, әзрәк кенә саранрак хәреф. Башында килде икән инде ул менә шулай языла. Шулай бит уртасында менә болай языла, сүз ахырында да шулай языла. Үзеннән соң бернинди хәрефне дә тоташтырмый, ялгамый. Чөнки ул кулын сузсалар, кулын суза, әмма үзе кул сузырга ашкынмый. Ашкынмый гына түгел, бирми дә инде. Мәсәлән, мисаллар алып китик, хә башка э, хәрефләр белән. Мәсәлән, әйдәгез алып мисал вәйл. Вәйлүл лил мутаффифин ди. Шулай вәйлүн. Вәйл дигән сүз үкенеч, кайгы дигән сүз. Күрдек, иягә ялгамый. Шулай бит, аерылып тора. Чөнки вә аннан соң килгән хәрефкә кул сүзен кулын сузмый. Әмма, мәсәлән, хауф, курку дигән сүз бар. Х. Х хәрефе нишләгән иде? Кулын сузды аңа. Мә ал дип. Һәм ул алды. Чөнки ул хауфун. Нишли? Үзеннән соң килгән хәреф кулын сузса, ул кабул итә аны. Әмма үзе кул сузмый. Күрдегезме? Ф хәрефенә кул бирмәде. Саранрак. Шуңа да вә хәрефе инде аннан соң килгән хәрефләрне нишләми, ялгамый. Ә юмарт хәреф килсә, кабул итә аларның инде сүзен. Ахырдан ничек килә? Мәсәлән, һуа, ул дигән сүз бар безнең, шулаймы? Һуа. Күрдегезме? Һуа, ул дип тәрҗемә ителә. Ул. Һуа. Ягъни шушы түгәрәге сызыкның өстендә була. Ә менә шушы зур өтере аска төшеп китә. Менә болай дөресрәк була. Вә. Вә. Бу хәреф инде авыр хәреф түгел. Безгә моны инде нишләргә генә кирәк? Э, күп итеп яза яза. Моны бик күп тә язасы юк инде. Шул вә вә дип кенә берничә юл язсак, истә калдырырга җиңел. Вә тагын бер кабатлыйм инде. Хәм дип тәрҗемә ителә. Коръәндә бик күп килә бит инде ул. Менә һуәне дә белдек, ул дигән мәгънәгә. Һуаллаһу әхәд. Ул Аллаһ әхәд. Бер дигән сүз. Э, тагын кыскача гына кабатлыйм инде. Аннан соң килгән хәреф аңа ялганмый, әмма ул юмарт хәрефкә килә икән, ул үзе инде ялганып китә. Анакалла бихамдик, ашһаду астагфирука ва атубу илейк.